Химия өлкәсендә беренче татар профессоры, мышьяклы органик кушылмалар химиясе буенча фәнни юнәлешне нигезләүче Гыйлем Камай 1901 елның 23 февралендә Казан губернасының Тәтеш шәһәрендә йөк ташучы Хәйри агай гаиләсендә туа. Аңа 9 яшь чагында әтисе вафат була, әнисе 3 бала белән тол кала. Ачлы-туклы гаиләсе яшәешен очка ялгасын өчен малай бик иртә тормыш арбасына җигелә. Йөкләр ташый, атлар көтә. 1916 елда Камай татар укытучылар мәктәбенә укырга керә. Гражданнар сугышы елларында Гыйлем Камай адмирал Колчак, генерал Семенов, барон Врангель гаскәрләренә каршы бәрелешләрдә катнаша. Перекопны штурмый. Мәктәптә укыган чорда ук егеттә химия фәненә мәхәббәт уяна. 1926 елда Томск университеты физика-математика факультетының химия бүлеген тәмамлаганнан соң Гыйлемне Казан университеты аспирантурасына укырга җибәрәләр. Ул профессор Александр Арбузовның шәкерте була. Соңрак үзе аның эшен дәвам итә. Энергиясе ташып торган аспирант барысына да өлгерә. Татар коммунистлар университетында гомуми химия укыта. Химия дәреслеген татар теленә тәрҗемә итә. Татарча химия сүзлеген төзи. Химия буенча оригиналь әдәбият өйрәнә. 1929 елда яшь галим квалификациясен күтәрү өчен Германиядәге Тюбинген университетына профессор Мейзенхеймер лабораториясына җибәрелә. 1930 елда Казанга кайтуга ук Камай эшкә чума. 1931 елда аңа профессор дәрәҗәсе бирелә. Ул Казан университетының органик химия кафедрасына кабул ителә. Шулай ук Бутлеров исемендәге химия фәнни тикшеренү институтында лаборатор тикшерүләргә керешә. 1932 елда Гыйлем Камайга Татарстанның социалистик төзелеш батыры исеме бирелә. 1935 елда ул Казан университеты ректоры булып раслана. Ректор укыту усулларын һәм студентларның тикшеренү эшчәнлеге алымнарын камилләштерергә, хуҗалык эшләренә, шул исәптән студентлар өчен тулай тораклар төзүгә зур игътибар бирә. 1937 елның сентябрендә нахак яла ягылып, галим репрессияләнә. 1939 елның маенда ул азат ителә. 1941 елда Гыйлем Камай уңышлы рәвештә докторлык диссертациясын яклый. Анда ул үзенең 5-нче төркем элементларының органик кушылмалары өстендә күп еллык теоретик һәм эксперименталь тикшерүләренә нәтиҗә ясый. Бөек Ватан сугышы чорында Камай фронт һәм тыл ихтыяҗларын тәэмин итүгә бәйле күп кенә эшләрдә актив катнаша. Аның нитро кушылмалар, шартлаткыч матдәләр өлкәсендәге фәнни хезмәтләре оборона сәнәгате өчен зур әһәмияткә ия була. Сугыштан соңгы елларда Гыйлем Камай Татарстанда иң мәшгуль галимнәрнең берсе була. 1946 елда аны СССР Фәннәр академиясының Казан филиалының гыйльми секретаре итеп билгелиләр. Бер үк вакытта Казан химия технология институтының төп органик синтез технологиясе кафедрасы мөдире итеп сайлыйлар. 1950 елларда СССР Фәннәр академиясының Казан филиалының химия институтында һәм КХТның төп органик синтез технологиясе кафедрасында мышьяклы органик кушылмалар химиясе буенча киң тикшерүләр җәелдерелә. Шуның өчен 1952 елда аңа Сталин премиясе бирелә. Ул ТССРның һәм РСФСРның атказанган фән һәм техника эшлеклесе исемнәренә лаек була. 2 Ленин ордены, 3 хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе ордены, медальләр белән бүләкләнә. Гыйлем Камай 356 фәнни хезмәт, 35 уйлап табулар авторы. Гыйлем Хәйри улы Камай 1970 елның 17 мартында вафат була. Казанның Яңа Татар зиратында җирләнә. Атаклы галимнең исемен мәңгелләштерү юнәлешендә рәсми чаралар күрелә. Казанның бер урамы аның исеме белән атала. 1993 елда Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе химия һәм химия технологиялары өлкәсендәге иң яхшы хезмәтләр өчен Гыйлем Камай исемендәге премия булдырды.